Янкырма 3 һәм 4 катлы 2 өлештән тора. Ул 300 урынга исәпләнгән. Анда 5-тән 11-нче сыйныфка кадәргеләр укыячак. Төп бинада башлангычлар белем ала. Корпусларның барысы да үзара тоташкан. Янкырма иске бинага караганда 4 мәртәбә зуррак. Тегесе 2648 квадрат метр булса, монысы 10,000-нән 11,000-гә якын квадрат метрда. Менә бу безнең ашхана. Теге ашхана безнең 46 урынлык кына иде. Менә монысы безнең 220 урынга исәпләнгән ашхана. Менә бу кадрларны без ел ярым элек төшердек. Ашханәдә кеше өстендә кеше, тыгыз эссе. Хәзер башкача булачак. Бүгенгә монолит эшләре тәмамланган, түбәсен япканнар, бина тыштан җылытылган, су торбалары, электр чыбыклары сузылган. Диварларны буялар, акшарлыйлар. Көн сайын объектта 100-гә якын кеше эшли. Актлар, хореография, спорт залы барысы да иркен булачак. 18-нче татар гимназиясының спорт залы үзенең юк иде. Шуңа күрә безнең балалар гел урамда шөгыльләнделәр. 540 квадрат метр зурлыкта спорт залы безнең булачак. Шуңа күрә инде элеккеге эшләп киткән кешеләрдә, башка төрле кружок алып баручыларда инде безгә хәбәрләшә башладылар. Безне эшкә алмассыз микән төрле түгәрәкләр оештыру буенча балаларга дип. Кайсысы мәктәп, кайсысы гимназия укучысы икәнен дә аермассың. Алар инде ел буе бер бинада укый. Ремонт вакытына гимназия укучыларын да, укытучыларын да күршедәге 42-нче мәктәп сыендырды. Яңа бинабызны карап торабыз, инде көтеп торабыз. Уңайлы условиялар булыр дип, иң беренче чиратта шул физкультура бүлмәләре, ашханәләре. 42-нче мәктәпнең 3-нче катында 2 семьяда укып торабыз. Алар вакытлыча гына башка мәктәптә, әмма монда да үз укытучылары гимназия программасы буенча үз телебездә белем бирә. Укучылар безнең кайсы берсе вакытта инглиз телләре һәм рус телләре бүленгәндә кабинетлар җитмәү сәбәпле коридорларда без кабинетлар ясарга мәҗбүр булдык. Бүтән районнардан да киләләр, ерак бистәләрдән дә килеп укыйлар. Гимназиябызны яраталар. Әлбәттә шартлар идеаль түгел, ләкин аңа карамаса да без гимназиябызны көтәбез үзебезнең. Бу инде вакытлыча кыенлыклар булуын беләләр. Моңа кадәр да гимназия бинасына сыеша алмаганлыктан өлкән сыйныфлар күрше мәктәпкә йөреп укый иде. 2 уку йортын бер итеп көнгә берничә тапкыр кирип чыгарга туры килгән. Гимназия 42-нче мәктәптә 13 бүлмәне арендага алып торган. Мин үзем дә шушы гимназиядә укып чыктым. Башта теге кичкенә бинада укыдык инде. Аннан 5-нче класстан шушы бинага күчтек. Шунда укыдык 11-нче класска кадәр. Кысынкы иде әлбәттә. Гимназиядә шартларның кысан булуын белә торып та, әти-әниләр балаларын шушында алып килә. Алар Россиянең иң яхшы 100 мәктәбе исемлегендә 100-дән артык медалист, 20-дән артык фәннәр кандидаты чыккан. Көчле коллектив, милли белем бирү учреждениесе. Татар җанлы әти-әниләр өчен бу бик мөһим. Шушы гимназиядә 2 кызым укый. Башта ук татар гимназиясенә бирәсебез килде. Чөнки татар мөхитендә татарча укытасыбыз килде. Минем әле тагын 3нче кызым бар. Ул да монда килә дип уйлыйбыз, чөнки безнең мәктәбебез дә бөтенләй башка мөхит дип әйтәсе килә. Татарча сөйләшәләр балалар. Менә балалар бакчасында русча сөйләшеп килгән безнең балабыз, мәсәлән, Әминә. Татар мәктәбенә күчкәч татарча сөйләшә. Бу безнең өчен бик мөһим. Уңайлыклар булмаганлыктан әти-әниләр төрле оешмаларга мөрәҗәгать итә. Алар үз проблемасын моннан ел ярым элек безнең иҗат төркеменә дә җиткергән. Мәсьәләнең төрле югарылыкта күтәрелүен, шишелешен без күзәтеп бардык. Янкырма төзү президент карары булды. Бу мәсьәләләргә игътибар итәргә кирәк. Хәзер менә бу полилингваль мәктәпләр, 18-нче мәктәпне хәзер тәртипкә салырга дип сөйләштек. Гимназияның барлык 585 укучысы да яңа уку елыннан бер бинага барачак. Зур, якты, заманча шартлар һәм җиһазлар белән һәм үз калыбына тугры калып, татар мөхитен саклап. Гөлназ Сайфетдинова, Алмаз Зиятдинов, Яңа Гасыр каналы.